чорда бөтен дөньяда мөселманнар Рамазан айын башлады. Ул гомергә сынау вакыты булган. Быел исә сынау икләтә килде. Рамазанны айларның шәрифе диләр. Ул исламдагы ике зур бәйрәмнең берсе Ураза гаете белән тәмамлана. Бу чорда хәтта сугышлар туктап тора торган була. Быел менә аны изоляция шартларында тотарга туры килә. Әмма коронавирус изге айның асылын барыбер үзгәртә алмый. Аның кайбер юла тәртипләре генә башка форматка күчә. Онлайн Рамазан нинди булачак? Без Татарстан мөфтие белән әңгәмә курдык. Камил хәзрәт, хәерле көн. Мөселманнар бу атнада Рамазан айын башлады. Без аны быел беренче тапкыр шундый яңа шартларда каршы алабыз. Тарихта да шундый катлаулы чорлар булганмы? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлбәттә, шундый вакыйгалар булган. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бу дөньядан күчкәч 20 ел узганнан соң ваба хасталыгы, чума пайда булды. Ondan sonra 14-нче гасырда, 18-нче гасырда, ләкин безнең тарихыбызда бу шундый вазгыять беренче тапкыр. Өйдә изоляциядә утырганда ураза тоту кайбер кешегә кыен да булырга мөмкин, көне буе 4 стена арасында. Сез нинди киңәшләр бирәсез? Ураза ул 3 төрле була ала. Беренче мәртәбә ул гади кешеләрнең уразасы, ягъни безнең уразабыз 3 әйбердән баш тарту, тыелу. Ягъни ашау эшедән һәм jinsi yakınlıktan. Bu birinci mertebe buла, ikinci mertebe ул takva, ihlaslık kişilerin mertebesi. Ağır bulsa da biz sabır bulurga tiyiş. Mevlana Celaleddin Rumi'nin şunday sözleri var. Ağır diп әйтәсе, ağır bulurga tiyiş de sınav bulup sanalsın. Камил хәзрәт, быел Рамазан айында күмәк тәравихлар, ифтарлар уздырылмый. Безнең тамашачыларыбыз кызыксына, алардан башка гына Аллаһның ризалыгы ирешерме? Рамазан айында һәр бер изге гамәлебез 700-дан алып, күпкә таптырлана. Мәсәлән, гади көндә без Алиф Лам Мим укыдык, 30 савап алдык. Рамазанда укыдык, 3000 савап алдык. Ягъни Рамазан шул Рамазан бит. Пандемия булса да, башка әйбер булса да, шул Рамазанга керәбез. Белүебезчә, һәр елдагыча Рамазан айына алдан ук әзерлек бара иде инде. Хәзер нинди эшләрне туктатырга туры килде? Формат үзгәрде. Шундый ук әзерлек барды. Безнең вагазларыбыз онлайн форматка, Коръән укуыбыз онлайн форматка күчте. Республика күләм ифтарыбыз да быел иншалла 8-нче ифтарыбыз яңа форматта булачак. Быел без 30 мең кешене ашатырга ниятләнәбез. Ул ничек булачак? Көн саен 1000 кешене ашатып, бу наборлар таратылачак, иләргә таратылачак. Рамазан айын һәр вакыт көтеп алабыз. Быел аеруча да дип әйтергә була, бу афәт узар дип өметләнде халык. Бу нисбәттән сезнең фикер, теләкләрегез нинди? Әлбәттә, Рамазан айы ул мәрхәмәтлелек айы. Иза дахала Рамазан, Пәйгамбәрбез әйтә, Рамазан айы кергәндә футихат абвабул җанна, җәннәт ишекләре ачыла, ва гулликат абвабун ниран, тамуг җәһәннәм ишекләре ябыла, ва сулсилати шаятин һәм шайтаннар шылбырга бәйләнә. Ягъни бу айда шайтаннар юк, рәхәтләнеп уразабызны тота алабыз. Камил хәзрәт, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт.